Районда наркоманияга бәйле хәлнең торышын ишек бу һәм башка мөһим мәсьәләләр турында комиссияның 28 сентябрьдә узган утырышында сөйләштеләр. Комиссия утырышы район башлыгы катнашында узды. Зәй эчке эшләр бүлеге башлыгы орынбасары Эдуард Ефимов районда наркотикларга бәйле вәзгыять белән җыелышта катнашучыларны таныштырды. Аның сүзләренә караганда, агымдагы елда Зәй районы эчке эшләр бүлеге тарафыннан 12 наркожинаят ачыклана. 9 эш судка җибәрелә. Эдуард Ефимов контактсыз рәвештә кыстыргычлар ярдәмендә наркотик таратучы затлар булуын, интернетта наркотиклар сату белән шөгыльләнүче сайтлар булуын да билгеләп үтте. Район үзәк дәваханәсенең табиб-наркологы Илфат Салихов наркомания һәм алкоголизм белән авыручылар санын игълан итте. Табиб сүзләренә караганда, наркология кабинетында соңгы 6 айда 340 кеше исәптә тора. Шуларның 285-не алкоголизм, 68-не наркомания диагнозы куелган. Наркомания буенча профилактик һәм диспансер исәбендә торучыларның күбесе 40 яшькә кадәр булган кешеләр. Утырышта катнашучылар бергәләшеп үсеп килүче яшь буынны әлеге заман афәтенә бирешмәү юлларын эзләделәр.